Беләмсез, сез милләт яшәешен яктыртып бара торган татарлар тапшыруын карыйсыз. Мин Эльвира Хөснетдинова, сезне сәламләргә бик шатмын. Бүген безнең программада көчне табигатьтән ала ул. Мен һәр көнне 40-50 минут урман эчендә йөрим. Аның тавышына бөтен дөнья соклана. Музыка минем өчен барысы да. Ул минем жаным, ул минем гомерем, ул минем сулышыгым. Александр Матросов батырлыгын кабатлаучы. Һәр вакытта да рәхмәтлебез. Үзебезнең якташка аны хөрмәтлибез, искә алабыз, бик матур итеп музейны тотабыз. Мустай Кәрим хәзер дулкыннарны яра. Татар белән башка тарасын икесен бәйләп, горурланып, язып алып баручы бөек шәхсебез. Без тапшыруыбызда еш кына узган гасырдагы зур вакыйгаларның шаһитлары белән очрашып, ачышларга тап булабыз. Үткәннәрне барлау, ул безнең тормышыбызны бизи. Бүген сезне Биектау районында гомер итүче хезмәт ветераны, бик кызыклы шәхес белән очраштырырга булдык. Ул нинди һава торышыннан башлап, кемнең кем буласына кадәр әйтеп бирә ала. Юк күрәсәче түгел Рафаэль Заһидуллин, бөтен тормышын минутлап язып барган бик хөрмәтле кеше. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Гади бер көнне, гади бер районда мин күптәнге хыялымны тормышка ашырга булдым. Ул шахматта уйнарга өйрәнү. Менә минем алдымда инде шахмат буенча 72 ел стажы булган Рафаэль абый Заһидуллин. Рафаэль абый, менә шахматта уйнарга теләгән кеше иң беренче нәрсәдән башларга тиеш? Менә өйрәтегез әле мине шахматта уйнарга. Иң беренче монда фигураларның исемнәрен белергә кирәк. Әйе, һәр нәрсәнең үз җае бар шул. Сыннарның исемнәрен өйрәнү, аннан ничек йөрергә, нәкъ менә тормышта кебек. Әкрен генә тормыш көтәргә өйрәнәсең, ялгышасың, җиңеләсең, кире басасың да дәвам итәсең. Тормышында ялгышлар булмасын өченме, әллә эш тәртибен белү өчен Рафаэль Кашаф улы гомере буе тормыш көндәлеген алып барган. Яздым хәтеремдә калганнар дип. Менә монда 400-гә бит якын язган минем көндәлек тормышым монда. Бөтен тормышым шушында язылган. Армиядә язып барган көндәлек, менә үзе бер тарих. Менә Битләренә хәтта язылган сәгатьләре, минутлары, көннәре. Рафаэль абый, менә бу китап каян килеп чыкты? бу китапны күптән уйлап йөрдем. Авыллар юкка чыгалар. Менә шуның өчен мин истәлек булсын дип яздым. Авылның тарихын балалар, кешеләр, бинасы булган кешеләр, балалар, внуклар белергә тиеш авыл тарихын. Ул 1931 елның 13 июлендә Биектауның Суыксу авылында туа. 7нче сыйныфтан соң колхозда эшли, аннан клубта җитәкче һәм хәрби хезмәт. Башта Саратов, аннан Алман илендә 3 ел хезмәт итә ул. Районына кайтуга партия райкомына инструктор итеп эшкә алына. Аннан Свердлауда югары партия мәктәбе, университет тәмамлап, 5 районга партия инспекторы булып урнаша. Кайчан очраттыгыз үзегезнең мәхәббәтегезне һәм ничек гомер иттегез? Замира Ильясовна, минем иптәшем. Соқсуда эшли иде баш агроном булып. Между прочим, ул Татарстанның атказанган агрономы иде, иптәшем минем. Мин райкомда эшли идем. Без шулай сорашкалы идек. 55 елны без аның белән тормыш итә башладык. Үзе туган колхозга рәис булып кайта. 8 елдан соң район җитәкчесе урынбасары булып эшли. 11 ел авыл хуҗалыгы хезмәткәрләренең профсоюз рәисе, аннан райпо, кыскасы озын хезмәт юлы уза ул. Булар барысы да теркәлгән. Мин ул район тарихында беләм. Кемнәр эшләгән, кем белән эшләгән, нинди начальниклар эшләгән, алар барышында мин беләм. Аны күп кеше белмәй. Тагын язып куясыгыз килмәйме соң берәр китап? Юк, бу шунда җитәр инде. Әйе, язу эше аның тормыш вакытының бер өлеше генә. Әле ул үзлегеннән гармон уйнарга да өйрәнгән. Сәнгать яратам мин. Гиппократның әйткән сүзе бар. Жизнь коротка,
искусство вечно. Сәнгатькә килгәндә ул рәссам булырга хыялланган. Соғыс біткәш мен бармақшы болдым Қазанға. Художество мәктәбенә. 5 жыл оқырга кирәк, стипендия юк, торырга урын юк, ашарга шәрә юк. Мен шуннан кире кайтып эшләй башладым колхозда. Шуннан теләгән бара художник булырга. Пенсияга чыкканнан соң бер йөзләп картина язып, йөзләп картина миндә исемлеге бар. Күп кешеләргә бүләк иттем. Акча бирсәм бит, акча бүген бар, иртә юк. Картина ул кешегә истәлек булып кала. Миңа да бүләк итте картинасын Рафаэль ага. Рафаэль абый, бу бик матур истәлек. Аның өенә килеп керүгә китап киштәләре күзгә ташлана. Мин гомер буе китап яраттым. Менә мен мартага китаплар, меңләп китап бар, шуның бер 70% укып чыктым мин. Һәр елны 8, 9, 10 китап укыйм. Классикларын укыйм основном. Классика, менә Гоголның бөтен китапларын укып чыктым мин. Гоголның. Татар классикларына кемнәр Татар классикларын менә Габдулла Тукайны яратам. Габдулла Тукайны онлап шигырен яттан беләм. Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл кырлай диләр. Рафаэль аганың камил акылына, көчле рухлы булуына сокланып утырдык. Ул исә ипләп кенә йорты янындагы урманга атлады. Әти безнең бик тырыш, бик намуслы, таләпчән. Алар әни белән 58 ел бергә яшәделәр. Икесе дә безгә үрнәк булдылар. Ул һаман нәрсәдер яңалыкка омтыла. Иртәдән әтинең планы бүгенгә куелган. Иртәгә куелган. Шул планны үтәмичә ул йокламый. Мен һәр көнне 40-50 минут урман эчендә йөрим. Сапхая һәр көнне. Аның белән без үзебезне әле балай дип хис итәбез. Аңа мең рәхмәт. Аңа да әнием Зәмирәгә. 90 яшын тутырырга җыенган Рафаэль ага һаман да 3 баласы, 6 оныгы, 5 оныкчыгына үрнәк булып яши. Иң беренче әти-әнине хөрмәтләргә кирәк. Иң беренче. Икенче балаларыңны хөрмәтләргә кирәк. Ләйсән Асадретдинова, Татарлар, Биектау районы. Болгария, Австрия, Украина, Америка Кушма Штатлары, Россия, Казахстан, Грузия, Чехия вокал бәйгеләре җиңүчесе, опера җырчысы, ансамбльләр җитәкчесе, хормейстер. Сүз Казахстан Республикасының Нур-Султан шәһәрендә гомер итүче Асель Ергарина турында. Милләттәшебез моңга бала чактан ук тартыла, соңрак музыкаль мәктәпне тәмамлый, профессиональ җырчы белемен ала. Бүген исә ул үзе шәкертләрен дөрес һәм матур итеп җырларга өйрәтә. Сандугачта яңгыраган ватандашыбыз белән Таңсылу Насырова таныштырыр. Каршыбыздагы ялкын җыр ансамблен сәләтле милләттәшебез Асель Максут кызы җитәкли. Чыннан да ялкында янып торган дәртле шибәркәйләр төркемендә төрле милләт вәкилләре катнаша. Иң мөһиме татарлар бар. Татар телен өйрәнү юлының кыскасы җырлар аша ята. Җырларны ятлый башлагач, тел дә ачыла башлый ди Асель ханым. Ялкынын оештыру максаты Казахстандагы яшьләренә татарлык белән кызыксындыру, шулай ук татар булу белән хорарлану һәм мин татар дип әйтергә модна булып бишен кирәк. Ялкын ансамбле 2018 елда барлыкка килә. Алар репертуарында татар халык җырларыннан кала, заманча җырлар да байтак. Чыгыш барышында кулланылган барлык бию алымнарын үзләре уйлап табалар һәм үзләре сәхнәдә куялар. 2020 елда Асель ханым яңа ансамбль кора. Бу юлы балалар өчен. Нур-Султанга кешегә 7 ел узды. Бу көнгә мине дигән кызыбыз үсеп бара. Аны Йолдыз балалар группасына алып килдек. Аннан соң якынрак танышкач, Асель Максутовна мине ялкын ансамблена чакырды. Где-то как подружка может подсказать, какие-то дельные советы дать. Благодаря Асель Максутовне мы участвовали в международных конкурсах и выиграли первое место. Поехали в Россию, в город Тобольск. Она дает
огромное количество теплоты, сеять здесь взаимопонимание между всеми участниками группы. Также всегда поможет в любой ситуации, и морально, и как-то, возможно, и физически. Моң белән бергә җир шарын әйләнеп чыккан Асел Ергарина илһамны төрле халык йолалары, көйләре аша ала. Илаһи зур һәм тарихи биналар да аны иҗади көч белән туендыра. Ә табигый моңлы тавыш исә Асел ханымга буыннар аша күчкән. Әселнең тавышы минем әтиемнең тавышына ошатам. Безнең әтинең нәселдә бөтенесе дә җырлыйлар иде. И менә моңлы җырлыйлар иде, шундый матур. Асел Мәхсүд кызы җәмгыяти хезмәттән кала, үзенең төп эшендә Казах Милли сәнгать университетында белем бирә. Шулай ук аның үз вокал мәктәбе дә бар. Музыкаль мәктәптә мөгаллим шәкертләрен тавыш куярга, дөрес суларга, матур җырларга һәм башка төрле музыка серләренә өйрәтә. Музыка минем өчен барысы да. Ул минем җаным, ул минем гомерем, ул минем сулышыгым. Музыкада минем укышларым бар, улар минем сәләтле балаларым. Бүген килгән укучы җирле музыкаль төркем җитәкчесе, шулай ук ул фортепиано, гитара коралларында да оста уйный. Үзе профессиональ җырчы булуына да карамастан, Асел ханым дәресләре аның өчен яңа сулышка тиң. Менің негізгі мамандығым музыкалық театр әртісі. Біздің қойылымдарда жалғыз драмалық қойылым емес, музыкамен бірге қойылады. Ал біздің мұғалім Асел Мақсутовна сол ән айтуды ғана емес, сол халыққа қалай жеткізу керек, соның барлығын үйретеді. Сол себепті өзінің бір жақсы жағы деп есептеймін. Асел Ергаринаның зур хыялы дөньяның һәрбер опера сахнасында җырлау һәм үзенең киләчәк эшен Нур-Султан опера театры белән бәйләү. Әлбәттә, Ялкын йолдыз ансамбльләрендә яңа үрләргә әйдәп бару. Безгә бары тик уңышлар телисе кала. Таңсылу Насырова, Татарлар, Нур-Султан шәһәре, Казакстан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Александр Матросов батырлыгын кабатлаучы. Һәр вакытта да рәхмәтлебез. Үзебезнең якташка аны хөрмәтлибез, искә алабыз, бик матур итеп музейын тотабыз. Мустай Кәрим хәзер дулкыннарны яра. Татар белән башка тарасын икесен бәйләп, горурланып, язып алып баручы бөек шәхсебез. Бөек җиңүгә 75 ел. Дәһшәтле сугыш еллары узган гасырда торып калса да, һәр гаиләдә уелып калган әрнүле һәм сагышлы хатирәләр югалмый. Миллионлаган корбан, хәбәрсез югалганнар һәм алар арасында гомерен корбан иткән батырлар. Шулар рәтендә Башкортстанның Миякә районы Өршәкбаш Карамалы авылында туып үскән милләттәшебез Миңлегали Гыбайдуллин. 23 яшендә взвод командиры булган лейтенант Гыбайдуллин дошман амбразурасын күкрәге белән каплый. Ул үзенең якташы Александр Матросов батырлыгын кабатлый. Кыска гомерен бөек җиңүгә багышлаган милләттәшебезнең туган авылында Миләүшә Латыпова булып кайтты. Оныта алмам авылым, сагынырмын. Аерылып синнән киткәндә, искә төшереп җыр-җырлармын. Синең яктан җилләр искәндә. Шаян халыклы җыр телле Миякә районы Өршәкбаш авылы егете Миңлегали Гыбайдуллин җыр-моңга гына түгел, шигырь язарга да сәләтле була. Мәктәп елларында матур күңелле, әмма тәртибе чамалы Гыбайдуллин бергә укыган кызларның чәчен тарта, төрле шуклыклар уйлап чыгара. Укуыңа бик җиңел бирелгән. Дәрестә әйбәтләп тыңлап утырса, өйгә кайткач дәресләрен әзерләмичә дә икенче көнне килсә, шундый яхшы билгеләргә җавап бирә алатыр дип. Шуннан ул шушы колхоз эшләренә йөргәннәр бит инде җәй көне. Алдагы арбага утырып алыр, гармун тотар, безне йырларга кушадыр, әгәр йырламасак, берәм-берәм йырламаган кеше җыел бара ул дип төртеп төшереп калдыра торган дип сөйлидер. Берничә елдан шаян малай мәхәббәт гәүдәле шибәр егет булып үсеп җитә. Кайчандыр аңа үпкәләп, хәзер гашыйк булган кызлар күп булса да, егет йөрәгендә авыл кызы Зәйтүнә урын алган була. Яшьләр киләчәк турында хыялланган вакытта куркыныч хәбәр килә. Внимание, говорит Москва.
Бөек Ватан сугышы башлану белән Губайдуллин Буйнакскида урнашкан хәрби училищега укырга керә. Аны бетергәч, илне саклаучылар сафына баса. Күп тә үтми гвардия лейтенанты Губайдуллин пулеметчылар взводы командиры итеп билгеләнә. 1944 ел. Совет сугышчыларына Украинаның Дучаны сызыгында урнашкан немецлар оборонасын кыйратырга кирәк. Әлеге бурычны Губайдуллин взводына йөкләтәләр. 8 март таңында яшь командир үзенең солдатларын калкулыкта урнашкан фашист зотларын штурмлауга күтәрә. Ләкин алга барырлык түгел. Дошман ягыннан кургаш яңгыры сибелә. Каты яраланган Губайдуллин бар көчен җыеп алга шуыша һәм ут чәчкән амбразураны күкрәге белән каплый. Бу көнне аңа 23 яшь тулган була. Этот подвиг воодушевил солдат и офицеров полка, спас много человеческих жизней и дал возможность быстрейшему продвижению полку и дивизии. Әлеге батырлыгы өчен милләттәшебезгә Советлар Союзы герое исемен бирәләр. 55 ел элек Иршакбаш Карамалы авылы мәктәбендә Миңлегали Губайдуллин музее ачыла. Оештыручылар геройга бәйле уникаль экспонатларны туплый. 2010 елда музей авыл клубының 2нче катына күчә. Музейга экспонатлар җыя башлаган вакытта 1965 елда бит инде ул вакытта безнең геройның әтисе үлгән була, ул 63 елда үлә. Әнисе исән була әле. Әнисеннән аның уйнаган гармонын алалар, аның гармоны сакланган бездә. Шуннан геройның бәләкәй чакта үзенең кулы белән ясалган фотография куяр өчен ясалган рамасы бар, ул саклана. Шуннан аның туу турындагы таныклыгы бар бездә. Миңлегали Губайдуллинны күреп белгән замандашлары бүген авылда калмаган инде. Әмма бөек милләттәшебез турындагы хатирәләр буыннан буынга күчеп йөри. Өршәкбаш Карамалы авылында туып үскән, әлеге вакытта Миякә районы хакимиятен җитәкләүче Ришат Актуганов сөйләвенчә, герой авылында туган балалар горурлык рухында тәрбияләнеп үсә. Районга беренче асфальт юллар калган авыллар белән чагыштырганда безгә килде. Беренче 2 этажлы мәктәпләр, 2 этажлы дом культуралар бездә төзелде. Бу менә әйтегән телефонный связьлар беренче бездә эшләнде. Без әйтегәндә шушы халык һәр вакытта да рәхмәтлебез. Үзебезнең якташка аны хөрмәтлибез, искә алабыз, бик матур итеп музейын тотабыз. Бәйрәм көннәрен бик матур итеп аны үткәрәбез. 2021 елда аның 100 еллыгы бит инде. Әлемнә мен шушы хакимият башлыгы буларак шушы районның үзем шушы уйларда яшим. Ничек итеп истә калырлык, матур итеп калган кешене көнләштерерлек, шок катырлык итеп матур итеп бәйрәмне үткәрергә. Моннан 40 ел элек Уфаның Җиңү паркында әлеге мемориал ачыла. 25 метрлык стеллада Александр Матросов һәм татар егете Миңлегали Губайдуллин портретлары куелган. Ел артыннан ел үтсә дә әлеге исемнәр буыннан буынга кабатланачак. Замандашлар фикренчә, Бөек Ватан сугышы батырлары алдында вакыт көчсез. Башкортстаннан Миләүшә Латыйпова, татарлар. Бөек җиңү дөрестән дә зур корбаннар бәрабәренә яулана. Фронтта һәр кем һәм һәр эш кирәкле. Язучылар, шагыйрьләр дә үткен каләмнәре белән көрәшә. Шулар арасында татар-башкорт әдәбияты классигы Мустай Кәрим дә бар. Бөек Ватан сугышы тәмамланганнан соң ул тагын да янып иҗат итә башлый. Безнең буынга күпме иҗади байлык калдырды ул. Аны онытмыйлар. Бу ялларда Казан елга портында аның исемендәге теплоход килеп туктады. Бу уникаль проект. Тулырак киләсе сюжетта. Өч 122 кешелек йөзә торган кунакханә теплоходны шулай дип атарга мөмкин. Ул әле бер ай элек кенә суга төшерелгән һәм ниһаять Казанда. Сейчас мы отправились из Москвы в Ростов. Рейс для нас новый. Ну, вообще для этого судна все рейсы новые. Сейчас отправляемся в Ростов, потом будет тоже экспериментальный рейс. Никогда такие суда этого класса их не делали. Мы отправляемся в морской круиз. У нас 3 морских круиза до Новороссийска, Ростов-Новороссийск. Мустай Кәрим Идел, Дон елгаларын һәм диңгезне гизә. Шул арада Углич, Ярославль, Түбән Новгород, Чабаксар, Казан, Самара, Саратов, Волгоград кебек шәһәрләрдә туктый. Бүген сәгать иртәнге 8-га килде, обиттан сәгать 2-дә китә. Шушы арада без Казан белән Свияганы гына күрсәтә алабыз. Ләкин аның программада да төн белән дә килү бар. Ул чагында безнең Бөек Болгарда, Чистайда, Алабуганда да күрсәтергә була. Шуңа күрә менә бу бүтән булган мөмкинлекләрне карап, беренчедән аларга күрсәтергә һәм бергә эшләргә.
Сәяхәттә татар-башкорт әдәбияты классигы Мостай Кәримнең иҗаты һәм тормышы белән таныша алалар. Әйтик, бер зал язучының китаплары һәм фоторәсемнәре белән баетылган. Татарстан премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Васил Шәйхразыев үз тәкъдимнәрен кертте. Идеи, общения, есть какие-то конкурсы, значит, объявили в начале, значит, на выходе мы будем подводить итоги. Не обязательно даже собираться, а просто электронным вариантом ресепшн отдавать. Детки рисунки нарисовали, а что я знаю про Мостай Кәримов? Мостай Кәрим Башкортстанда яшәп иҗат итә. Теплоходның бер бүлмәсендә күрше республика белән бәйле шәхесләрнең фотосурәтләрен күрергә мөмкин. Мостай Кәрим Татарстан белән Башкортстан, татар белән башкорт арасын икесен бәйләп, горурланып, язып алып баручы бөек шәхсебез. Һәм инде безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич белән Башкортстанның главасы Ради Фарич үз вакытында кулларны бирешеп, ике халыкның дуслыгы өстеннән ныклап эшли башладык. Араларыбыздагы җылылык, бер-беребезгә ихтирам, бергә ике халыкны, ике республиканы Россия күләмендә күтәрү хактан да бу бүген горурлык дисәм дә, әле безнең бу зур бурыч та, әле аның өстеннән ныклап эшләргә кирәк. Эшмәкәрлек дибезме, дәүләт эшләре буенча дибезме, конгресслар аша дибезме. Узган ел Башкортстанда Нур Уфа татар дәүләт театры каршында бөек шагыйребез Габдулла Тукайга һәйкәл куелган иде. Хәзер Казанда язучы Мостай Кәримнең дә сыны бар. Аны август аенда куйдылар. Татар һәм башкорт әдәбияты классигы Мостай Кәрим Урал тауларында утыра. Кулында язу дәфтәре, ә инде язучының тирәсендә аның әсәрләрендәге геройлар. Әлеге һәйкәл үзенә күрә Татарстан һәм Башкортстан республикалары арасында дуслык билгесе булып тора. Һәйкәлдә сурәтләнгән солдат Мостай Кәримнең үз тормышыннан алынган. Ул да сугышта яраланып, ярты ел госпитальдә дәвалана. Соңрак фронтта ватан намусы өчен Совет сугышчысы газеталарында корреспондент була. Мостай Кәримнең беренче тапкыр әсәрләрен мин таныштым Чебоксарда 51 ел элек. Бик шады әсәрләрен мин тәкъдим иттем. Хәтта башка милләттән булган кешеләргә интернет аша. Болгариядә тора минем бер танышым. Ул инде аны эзләп тауып укыган, спектакль караган. Мостай Кәримнең бик шаткан. Мостай Кәрим йөзләгән шигырь һәм проза, уннан артык драма әсәрләре авторы. Алар дистәләгән телләргә тәрҗемә ителгән. Озын-озак булачак безнең инең яме Таганок әсәрләре буенча фильмнарда төшерелгән. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Дәүләтсез дә ил булала уйласаң, милләт дигән минлегеңне җуймасаң, хак кыйблага карап тоткан юлыңда иман хилафлыгыңа юл куймасаң. Шагыйрь Мөхәммәд Мирзаның шигъри юллары белән тапшыруыбызны төгәллибез. Сау булыгыз.